Тукай Собыйлар устазы. Рәсимә Ильясова. Гүзел Эпаровкой. Туган тел ул каныбызга бишек җырыннан сеңгән. Тукай безнең җаныбызга туган тел белән кергән. Туган телемдә сөйләшсәм, Тукайның рухын тоям. Тукай кешелек устазы. Тукай табыныр кыйблам. Собыйларны өйрәтә ул бала чактан эшләргә. Эш агачы, җимешле дип максат куеп яшәргә. Кирәклеген ул аңлата, эш беткәчтен уйнарга. Шүрәледән акыл алып, курыкмаска, уйларга. Инде алар бер кайчанда җен-пәридән курыкмас. Тукай өйрәткәнчә барса, афәтләргә юлыкмас. Балага яшәү мәгънәсен күрсәтә шагыйрь чишеп. Шул кадәрле күп очып та күбәләк армый ничек. Су анасын укыганнар мәңге булмас угрыдан. Алар алыр улы сабак мәгърифәтнең нурыннан. Тукай милләтнең кояшы, шагыйрьләрнең иң зуры. Собыйларга юл күрсәтә Тукайның якты нуры.